Варашбаш авылында дини лагерьлар 2004 елдан бирле һәр җәйне эшли. Иң элек ул мәдрәсә бинасы буларак алынган шәхси йортта оештырыла. Аннары шуның янәшәсендә сафка бастырылган өр-яңа мәчеткә күчә. Пандемия вакытында лагерьне 2 елга туктатып торырга мәҗбүр булалар. Быел исә лагерь янәдән эшли башлады һәм анда 29 бала йөрде. Biz saat 9'da киләбез, ислам турында әзрәк өйрәнәбез, аннарысын ашарга китәбез. Аннарысын ашар алдыннан башта зарядка ясыйбыз, тәмле иттереп ашаталар. Пешергән апаларыбызга зур рәхмәт. Мин үзем Мөслимдә яшим, әби Варашбашта яшим, мин аларга кунакка йөрим һәм бу лагерьга каждый год барып йөрим һәм миңа ошый без азан әйткәндә микрофонга. Бу лагерьдә без уйныйбыз, ашыйбыз, әйбәт ашыйбыз. Безгә өйрәтәләр намаз укырга, бармаклар белән диспеш шутларга. Лагерьне оештыруда спонсор Розалия ханым Габдрахмановның ярдәме зур. Ит ризыклары чәй янына тәмтем белән ул тәэмин итә. Безнең инде төп өйрәнәчебез Ибрахим кызы Розалия апа. Менә ул һәр елны инде безгә ашамлыклар белән, акчалата ярдәм күрсәтә. Бөтен ит ризыклары, кондитер ризыклар инде Розалия ападан безнең һәм авыл халкының хәйрия акчасына инде шушы лагерь эшли. Лагерьда балалар 2 төркемгә бүленеп укый. Кичкенәләр белән Тәскирә апа Низамиева шөгыльләнә. Дин асылларына төшендерә, Коръән сүрәләре өйрәтә. Олыракларны Гөлсинә ханым Сәхбетдинова укыта. Дәресләрдән соң балалар саф һавага чыгып уйный, экскурсияләргә йөри. Biz монда уникальный уеннар уйныйбыз. Безгә апалар фәрештәләр турында, Аллаһ Тәгаләгә ничек ышанырга кирәк икән аңлата. Biz Шишмәенә бардык, Тәптиш Шишмәсенә, аның biz историяларын белдек. Biz анда рәхәт итеп ял иттек. Күп төрле 5 пәйгамбәрне өйрәндек. Ислам дине турында күбрәк әйбер беләбез. Мин яттан беләм 4 сүрәне: Фатиха, Кәүсәр, Кул Халах һәм Ихлас. Лагерьга йөрү бушлай. Өстәл әзерләүдә шушы авыл хатын-кызлары ярдәм итә. Иске Вәрештәдә дини лагерьга 20-дән артык бала йөрде. Биредә аларга ислам динен кабул итүгә 1000 еллык исемендәге югары мөселман мәдрәсәсе шәкерте Салават Мортазин белем бирә. Салават үзе Нурлат егете. Быел ул безнең районга практикага җибәрелгән. Biz балаларга әдәп фәне, әхлак, кыйсасул әнбия, ягъни пәйгамбәребезнең тормышларын һәм Коръәндәге алынган беренче аятларында тырышабыз ятлатырга. Әлхәмдүлилләh, балаларга лагерь бик ошый. Әни әтиләре риза бу лагерьга. Биредә балалар әдәп, әхлак дәресләре ала, Коръән аятларын өйрәнә. Я приехала из Альметьевска, приехала в субботу к тете, к родным и к сестрам. Дини лагерь мәчеткә кергән садакалар хисабына оештырыла. Ярдәм итүчеләр дә җитәрлек. Шәй өстәле әзерләргә көн саен 2 клуб хезмәткәре керә дип сөйләделәр безгә Иске Вәрештә. Лейсан Сабирова, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.